Табигатьтә алтын көзләр була. Ә кеше гомерендә алтын юбилей. Бүген 17 август көнне Иске Кулатка районының Иске Атлаш авылында туып үскән, бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә яшәүче Вяльшина Гүзәл Диганшевна нәкъ менә гомеренең алтын чагына, алтын мизгелләренә килеп җитте. Хөрмәтле юбиляр, мондый истәлекле, онытылмас вакыйганы гомергә бер тапкыр гына бәйрәм итәләр. Һәм без чын күңелдән сезнең бу көнне күңелгә сыймаслык, бәхет, шатлык хисләрен кичерүегезне теләр идек. Кадерле Гүзәл Диганшевна, үзенең иң саф, иң эчкерсез теләкләрен сезгә бәйрәмегез уңаеннан балачак дустыгыз Эльфия Бакиева җиткерә. 100 сум акчаң булганчы 100 дустың булсын ди халык мәкале. Кешеләр үзләренә охшаганнарны гына сердәш итә алалар. Аларны уртак фикер, бердәм караш берләштерә. Без дә бала чактан ук Гүзәл белән бергә уйнап, бер чиремдә аунап үскән дуслар. Без улыгайгач та элемтәбез üzülмәде. Аллага шөкер, аралашып яшәп киләбез. Бу дуслык хисләре гомере буена сузылсын иде. 40 эшне ташлап 40 якка без дә килдек туган көнеңә. Җәй аеның алтын кояшы белән бөтен шатлык тулды өеңә. Кешелекле үзең, бик ягымлы сүзең, капкаң ачык, шәең гел куйган. Бу тормышның авыр бәхәсләрен шишәр өчен бәлки син туган. Синең белән аралашу дустым, үзе бер рәхәт. Бар изгелекләрең, яхшылыкларың үзеңә меңләтә кайтсын. Алтын, мул көзләрдә, ямьле булган, бәйрәмдә төзелгән табыннар. Уңган хуҗабикә түрдә тора, җыелганнар дуслар, туганнар. Яшәү мизгелеңнең кадерен белеп, җан җылысы тоеп уяңда, сөеп һәм сөелеп гомер үтсә, бәхет шулдыр якты дөньяда. Синең дустым бүген туган көнең, шаулап үтсен тормыш бәйрәмең. Якыннарың, балаларың белән гөрләп торсын гомер җәйләрең. Гүзәл Диганшевна, бүген дустыгыз Эльфия Бакиева бу тостны сезнең хөрмәткә күтәрә. Сезнең сәламәтлегегез, сезнең алтын юбилеегыз хөрмәтенә. Һәр чак яшь булыгыз, тормыш юлыгызда һәр вакыт уңышлар гына юлдаш булсын. Кайгы сагышлар шитләтеп узсын. Башкача әйткәндә, бәхетле булыгыз. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган
Гомеріңде тик сиңа Құдайым бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь дигәндә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Құдайым бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Құдайым бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь дигәндә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Құдайым бәхетле елларны үстәсен. Алган гомереңдә тик сиңа Құдайым бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны